Хөрмәтле дуслар, барчагызны да киләсе яңа еллар белән котлап тапшыруны башлыйбыз һәм экраннар алдына бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшь тулу көнен каршы алучы якташыбыз, Иске Атлаш авылында гомер кичерүче Уразлина Гүзәл Рифат кызын чакырып алам. Аны алтын юбилее белән чын күңелдән тормыш иптәше Халид, кызы Рима, кияве Рәшит, улы Руслан, оныклары Зарина һәм Самир, әнисе Саҗидә, кайнанасы Рәшидә, Салиховлар гаиләсе, абысы Рамил, Настя, Тимур һәм Марсель котлылар. Яраткан, кадерле хатыным, бүген сиңа 50 яшь тулды диләр. Шуның 30 елын без бергә, кулга-кул тотынып, матур атлап киләбез. Шушы дәвердә тормышыбызны бизәгән улыбыз һәм кызыбыз тудылар. Алар да үз чиратыннан безне бәхетле итеп, оныклар бүләк итеп өлгерделәр. Ул соң үзе бәхет түгелмени? Акыллым, син гомерең барышында авыл халкының да абруен казандың. Менә 29 ел инде син авылыбыз халкының сәламәтлек шигендә басып торып, хастаханәдә хезмәт итәсең. Мин бүген юбилеең көнендә сиңа нык яратуым турында кабатлыйм. Киләчәктә дә, тигезлектә, бәхеткә күмелеп гомер итик. Гомере буе бар җанын, тәнен, хәлен, сөюен, вакытын безнең өчен кызганмый яшәгән фәрештәбезнең бүген алтын юбилее. Ышанып та җитә алмыйбыз. Бәйрәмең көнендә җилдәй синең яннарыңа очып барып, салкын кыштан азлап аласы килә. Ләкин безнең аеруча яратуыбызны син бары бер белеп һәм сизеп яши торгансыңдыр. Кадерлебез, бер елмаеп алып, безнең җаныбызны тынычлата аласың. Әгәр күңелебездә моң зар булса, киңәшеңне биреп юатасың. Туры юл күрсәтеп, алга атларга көч бирәсең. Оныкларың өчен үрнәк булып, кызганмыйча әби назы таратасың. Синең килгәнеңне алар нык зарыгып көтеп ала. Юбилеең белән котлап, кояштай озын гомер телибез. Һаман да без дип янып яшәвең өчен рәхмәт җаныбыз. Ләкин әзрәк үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Әни безне бәйрәм белән котларга вакыт килде. Ул безнеке бриллиант сыман, эче тышы ялтырый. Балалары өчен һаман җанын биреп калтырый. Кызы белән сөйгән улын үстереп кеше итте. Сизмәде дә, мәшәкатьтә гомер уртасы җитте. Карыйбыз да ышанмыйбыз. Бик яшь син күренәсең. Оныкларыңны күргәчтән бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз туган көн белән, изге теләк телибез. Әле ярый бу дөньяда әниебез бар дибез. Кадерле Гүзәл Рифатовна, туган көнегез котлы булсын. Алда яңгыраячак җыр күңелегезне назласын. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә
yolsun etiyeniga 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli Ömrünün yarıtasın ötkensin Algan ömürde tiksin Xudayım Bəxtli yıllarını üstesin 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli Ömrünün yarıtasın ötkensin Algan ömürde tiksin Xudayım Bəxtli yıllarını üstesin Юбилейлар жетеді ömür öte Bulutlar atqanda yaqtılıq Şuшы matur istelikli yoqты günler Qalır bir süylürge sağınıq 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli Ömrünün yarıtasın ötkensin Algan ömürde tiksin Xudayım Bəxtli yıllarını üstesin 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli Ömrünün yarıtasın ötkensin Algan ömürde tiksin Xudayım Bəxtli yıllarını üstesin Algan ömürde tiksin Xudayım Bəxtli yıllarını üstesin Bəxtli yıllarını